Бүгін 14 февраль Халыкара китап бүләк итү көне билдәләнә. Ошо уңайдан Зәйнәб Ишева исемендәге китап нәшриятында шәп акция үтә. Һөйү менән китап бүләк ит дип аталды был акция. Ул безнең илебездә 7нче тапкыр үткәрелә. Быел саранан йыелган китаптарны Донецк һәм Луганск өлкәһеннән балаларга бүләк иткәннәр. Был акцияла катнашу өчен бары тик балалар өчен берәр китап һатып алып, ошондай кабул итү пунктларында калдырырга гына кирәк. Акция вакытында бөтәһе 400дән ашу китап йыелган. Уларның кайһы бер өлеше Учалы һәм Күмертау калаларындагы, шулай ук Күгәрсен районындагы балалар йортына таратылган. Акция тамамланһа ла, китап бүләк итәргә теләүчеләр саны бер дә кәмемәй. Шуңа күрә, кызлар, малайдар, һез дә изге эш эшләп өлгөрәһегез әле. Олыларды олылау яхшылыктың билдәһе, кешеләрне кешеләү кешелектең билдәһе ди халык мәкале. Ысынлап та был акция балаларны ла, өлкәннәрне лә берләштерде. Дуслар, һез дә ошондай саралардан ситтә калмагыз, әүдем катнашыгыз. Зилия Буранбаева, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өчен.